Иртәнге намазның вакыты. Иртәнге намаз ул фәҗр дип атала инде арабча. Фәҗр. Менә шуңа да мөхтәрәм җәмәгать күнегик. Менә шушы безнең шәригатьтәге терминнар, исемнәр белән. Фәҗр. Фәҗр намаз дигәч аптырап калырга булмас. Нинди намаз соң фәҗр? Фәҗр ул иртән. Фәҗр намазының вакыты икенче таң беленә башлаганнан алып, ягъни аны хакыйкый таң диләр, кояш чыкканчага кадәр дәвам итә. Һәм менә хәзер искәрмә, комментарий әйтсәк, аңлатып китәбез. Нәрсә соң ул хакыйкый таң? Менә Шәйх Үсәймин әйтә бит, иртәнге намазның вакыты икенче, ягъни хакыйкый таң беленә башлаганнан алып, кояш чыкканчага кадәр дәвам итә. Беренче таң да бармыни? Әйе, беренче таң да бар икән. Нәрсә булар беренче таң һәм икенче таң? Икенче хакыйкый таң дип бар офык буйлап сузылган яктылыкка әйтелә. Беренче ялган таң белән бутау тиеш түгел. Ялган таң офык буйлап түгел, вертикаль рәвештә бүре койрыгына ошаган рәвештә була. Соңыннан ул юкка чыга һәм күк тагын караңгылана. Соңыннан хакыйкый таң ата. Яктылык бар офык буйлап сузыла башлый. Һәм менә шу сүзләрне ишеткәч, кемдер әйтергә мөмкин: "О, кая субханалла, иртән чыгып карыйм әле" дип. Мөхтәрәм җәмәгать, безнең чорда инде бу теге шәһәрдә, бигрәк тә бар җирдә ут, яктылык булганда, без моны күрә алмыйбыздыр. Аллаһу а'лам. Менә авыл җирлегендә ниндидер утлар булмаган җирдә карасаң, моны күреп була. Аллаһу а'лам. Һәм нинди дәлил? Чөнки без Әһле сунна вәл җәмәгать дип әйтәбез икән үзебезне, без һәр сүзебезгә дәлил китерергә тиеш. Һәм менә шул сүзләргә һәр дәлилләрне китерәбез. Ибн Аббас радиллаһу анһу риваят кылган хадистә Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям былай дип әйткән: "Таң ике төрле була. Сәхәр ашарга рөхсәт ителмәгән, әмма намаз укырга рөхсәт ителгән таң." Намаз укырга дигәне иртәнге намаз хакында бара инде. Һәм намаз укырга рөхсәт ителмәгән, ягъни әле намаз вакыты кермәгән. Әмма сәхәр ашарга рөхсәт ителгән таң. Әлеге хадис Әл-Хаким, Әл-Байһақи җыентыкларында китерелә. Хадисның дөрестлеген Ибн Хузайма, Имам Әл-Хаким һәм Шейх Әл-Әлбани расладылар. Ягъни бу дөрес хадис. Әлеге хадисның икенче риваятында былай дип әйтелә: "Ялган таңга килгәндә, ул бүре койрыгына тиң һәм бу вакытта намаз уку рөхсәт ителми. Ризык ашау тыелмый. Бар офык буйлап сузылган таңга килгәндә, бу намаз укырга ярый, ашау тыелган вакыт." Ашау дигәне сәхәр турында сүз бара инде. Сахих Әл-Җами' 4278 хадис. Менә шуны без күрәбез, ике төрле таң бар икән. Беренчесе ялган таң. Ялган таң ул вертикаль рәвештә генә менә яктылык чыга, бүре койрыгына ашый диде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям. Яктырган кебек була да икән, менә шул яктылык соңыннан юкка чыга. Тагын кап-кара була бөтен горизонт, бөтен уфык. Соңыннан инде бар горизонт буйлап, бар уфык буйлап яктыра башлый. Менә шул икенче яктыру хакыйкый таң, чын таң. Менә шул вакыттан инде иртәнге намаз вакыты кергән була. Һәм син сәхәр ашыйсың икән, ураза тотасың икән, менә бу вакыттан инде ашарга сиңа ярамый. Монысы булды искәрмә. Һәм шулай ук Имам Муслим җыентыгындагы 612 хадисне карый аласыз. Менә бу как раз иртәнге намаз вакытлары турында хадис. Әйтте бит, иртәнге намазның вакыты менә шуннан алып менә шунда кадәр дип. Нинди дәлил? Муслим җыентыгы 612 хадис. Шәйх Үсәймин дәвам итә. Бу урында игътибарыгызны бик тә мөһим булган бер мәсьәләгә юнәлтәсем килә. Еш кына намаз вакытларында иртәнге намазның вакыты дөрес күрсәтелми. Шәйх Үсәймин әйтә, искәрмә. Китапның авторы Шейх Мухаммад ибн Салих рахимахуллах бу урында үз илләрендә, ягъни Сауд Арабстанында Уммул Кура оешмасы исәпләве буенча әзерләнгән намаз вакытлары хакында сөйли. Шейхның сүзләре буенча, әлеге хезмәттә иртәнге намазның вакыты ел әйләнәсе буена 5 минут алда бара. Моны алар астрономик хисап белән дә, үз күзләре белән дә карап тикшергәннәр. Чүлдә яшәүчеләрнең күбесе иртәнге намаз вакытының җиткәнен күрсәтелгән вакыттан соң 20 минуттан
кайбер очракта 15 минуттан соң гына кергәнен әйткәннәр. Менә Шәйх Утәймин менә шуны әйтә. Ягъни нәрсә ди, тагын кабатлыйбыз. Еш кына намаз вакытларында иртәнге намазның вакыты дөрес күрсәтелми. Әлеге вакытка таянып, иртәнге намазын азан әйтү белән укыган кеше асылда бу намазны вакыты кергәнче укыган булып чыга. Шуңа күрә дә бу вакытларга таянырга ярамый. Чөнки анда азан вакытыннан алда күрсәтелгән. Бу бик куркыныч мәсьәлә. Әгәр дә син намазга керү тәкбирен, ягъни тәкбиратул ихрам, Аллаһу акбар дип әйтәбез бит шул. Әгәр дә син намазга керү тәкбирен әйтеп тә, намаз вакыты исә берничә секундтан соң кергән булса да, синең намазың дөрес түгел, ул укылмады булып исәпләнә. Шулай итеп, иртәнге намазның вакыты хакыйкый таң беленә башлаганнан алып, бу бар офык буйлап сузылган яктылык, кояш чыкканчыга кадәр булган вакыт аралыгы. Монысы булды менә иртәнге намаз белән бәйле булган сорау.